Яу кырында калган солдатларның һәйкәлләрдә исем атлары, ирмен дигән асыл ир затлары туган якларына кайтмады. Сандык төпләрендә өч мөешле саргайлган солдат хатлары, туган иле газизләре өчен корбан булды газиз башлары. Бу хатларның дөем эчтәлеген дуга итеп әнкәй ятлаган. Очрашулар өмет итеп яши. Соңгы солдат әле кайтмаган. Ничә тапкыр шаулап язлар алып килә җиңү таңнарын. Өч мөешле хатлар хәтерләтә солдатларның үлмәс даннарын.